Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz mana o'tgan darslarda endi sakinli mimning qoidalarini o'tgani, ul Qur'onda eng yashri turgan qoidalarning birisi bo'lib tura. Ham azrakkina shu nun sakinga o'xshagan bizning tag'in bir qoida bor, ul mim sakin qoidalar deb ataladi. Mim sakin qoidasi u bik jingel. Anda bары тик 3-кә генә бүленә ул. Шул бер төрен без менә бүген алырбыз инде. Идгам дип атала. Без бит идгамны нун сәкин кагыйдәсендә дә өйрәнгәнек, шулай бит. Идгам ул кушу дидек. Бер хәрефне икенче хәрефкә кушып, ялгап укып китү. Һәм менә бүген дә инде шушы кагыйдәне без алырбыз. Әмма нун сәкин белән түгел, мим сәкин белән. Ягъни Кур'анда әгәр дә сәкинле мим, mesela монда менә мисалда карыйк инде, менә мим, шулай бит, очрашты икән, шушы идгам кагыйдәсе була шул вакытта, әгәр дә менә сәкинле мимнән соң тагын мим хәрефе килә икән. Менә бу була безнең сәкинле мим кагыйдәсенең идгам кагыйдәсе, ягъни кушу, ялгау. Монда инде теге идгамнар дип ятлап торырга кирәкме? Ятласаң һичшиксез хәерле инде. Әмма монда төп асылын, нигезен аңларга кирәк. Yani менә сәкинле мим гарәп басмасында подсказка буларак, әгәр дә мим өстендә сәкин тормый икән, асылда аның сәкине бар, әмма гарәп басмасында тормый икән, һәм икенче менә хәрефе мим тәшдид куелган икән, бу аңлата, бу мим үзе укылмый, аннан соң килгән мим икеләтеп тәшдидләнеп укыла. Ягъни менә бу мисалда күрсәтелгән ва ма бикум وَمَا بِكُمْ менә монда да عَلَيْهِمْ ягъни мим өстендә сәкин тормый. Ул сәкин бар. Казан басмасында ул күрсәтелә сәкин. Гарәп басмасында ул сәкин күрсәтелмәй. Ни өчен? Подсказка булара. Мим өстендә бер нәрсә дә юк. Безнең бит сорау туя. Ничек укырга соң моны? Һәм без искә төшә, бу мим хәрефенә шурый, ул тәшдид, димәк, бу мим укылмыйча, бу икенче сүзгә инде кушылып китеп тәшдидләнеп укыла. Алейхим мусада. Кагыйдә буларак, ике мим очрашты икән инде шушы мим сәкин кагыйдәсендә инде. Ул безнең тәшдидләнеп, монда булай да тәшдид тора инде. Борын куышлыгына кертеп, шушы әзрәк кенә тоткарлап укырга кирәк. Ягъни вама бикум, борын әзрәк тибрәнеп, борынга җибәрелеп, шушы мим хәрефен тәшдидләп укырга кирәк. Без аны һәмнә мусхафтан да, Кур'аннан да карап китербез. Мәсәлән, без белә торган Humazə surəsində бар ул кагыйдә. Humazəni бит инде кайберәүләр ятлагандыр да. Мәсәлән, әле генә алдык инде без тырышырга кирәк, менә берәр кагыйдә алгач та, аны Кур'анны ачып, без белә торган сүрәләрдән эзләп карарга, юкмы икән дип инде. Мәсәлән, Humazə surəsinin 8-нче аятында менә бу кагыйдә килә. Иннәһә Алейхим, күрәбезме? Бер нинди сәкин дә тормый. Аннан соң килгән хәреф тәшдидле. Димәк, бу мим укылмый, аннан соң килгән мим хәреф икеләтеп, гунны ясап, борынга җибәрелеп, алейхим ике микъдарда тотып, алейхим мусада, ягъни мим сәкин, сәкинле мим очрашты үзе кебек игезәге белән, мим хәрефе белән. Бу безнең була инде нинди кагыйдә? Идгам. Шулаймы? Ике бер төрле хәреф очрашты. Әгәр дә инде гарәп теленә туры исем белән әйтсә, идгам мисаләйни ма'ал гунна ди. Ике бер хәрефне гунналаштырып, идгам кылу, кушып уку. Монда авыр сүзләр белән әйтмәскә инде, безгә җиңел гади тел белән генә әйткәндә, ике мим очрашты икән, мимне инде икеләтеп, борынга җибәреп укыйбыз. Менә гадиләштерергә кирәк. Менә шулай гына әйтеп. Иннәһә алейхим мусада. Алейхим мусада. Тагын бер хәзер
мисал карап китербез. Мәсәлән, шулай Курайш сүрәсендә килә. Менә соңгы аятта 4-нче. Менә әлләзи ат'амахум. Күрәсезме? Мим. Монда мим. Ул сәкин асылда. Сәкинле мим ул. Ул очрашты мим хәрефе белән. Монда бернинди сәкин булмагач та, бу мимне укып булмый. Димәк, мондадыр нәрсәдер бар. Без беләбез. Сәкинле мим. Үзенең сыңары игезәге белән очрый икән, димәк, бу мим укылмый. Аннан соң килгән мим хәрефе тәштитләнеп, монда тәштиде дә тора аның. Монда тәштит юк бит. Бу аңлашыла, идгам, кушу, ялгау бүтән хәрефкә. Без инде шушы мимне икеләтеп борынга җибәреп укыйбыз. Ат'амахум мин җу'ин ва аманахум. Күрәбезме? Тагы бар. Аманахум. Ике тапкыр тотабыз. Борынга җибәрәбез, борын тибрәнергә тиеш. Аманахум мин хауф. Аңлашылгандыр дип аңладым. Киләсе дәрестә инде без икенче ихфа кагыйдәсен белән танышырбыз инде. Бүгенгә менә шушы кагыйдәне истә калдырыр өчен беренче тапкыр карап белгән сүрәләрне карап чыгарга кирәк. Тагын да яхшырак әле белмәгән узынрак сүрәләрне дә шушы мусхафтан, Кураннан карап инде табырга тырышсак, безгә кагыйдәне аңларга җиңелрәк булачак. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк һидаят бирсен, шушы кагыйдәне аңлап, дөрес итеп, Куранны укып, әҗр-саваплар алырга. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, ва астагфирука ва атубу илейк.